Хәйрлегез дуҫтар, эфирда Аян Төйәк һәм студияла бөгөн һеҙҙең менән Әлфиә Мохтарова. Информацион сығарылыш ҡарарға саҡырабыҙ. Башҡортостан Республикаһынан һәм райондары буйынса уҙған аҙна һәм был аҙна яңылыҡтары менән таныштырабыҙ. Башкир энергия акционерҙар йәмғиәтендә Сибайҙа яңы электр станцияһы төҙөүгә партнерҙар һайлау буйынса тендер үтте. Конкурста Америка, Германия, Австрия фирмаларына өҫтөнлөк бирде. Уның вәкилдәре 10 июлгә тиклем Сибай ҡалаһында контракт төҙөйәсәк. Йыллыҡ электр станцияһын 1 йылда 8 ай эсендә сафҡа индереү ҡаралған. Тимәк, тиҙҙән Көньяҡ Урал райондары яңы электр станцияһы менән файҙалана башлаясаҡ. Йәштәр иғтибарына яңылыҡ. Беренсе тапҡыр Башҡорт йәштәре көндәре теүәл 11 йыл элек Йылайыр районында Йәмле Һаҡмар йылғаһы буйында уҙғарылғайны. Был тәүҙә Башҡорт йәштәре иттифағы тарафынан ойошторолған был сара хәҙер республика күләмендәге оло мәҙәни спорт байрамына әүерелде. Быға тиклем тиҫтә йылдан ашыу байрам Башҡорт йәштәре көндәре тип йөрөтөлдө. Быйыл уның статусы Башҡорт йәштәре йыйыны тип үҙгәртелде. Быйылғы йылда йыйын 12, 13, 14 июлдә Бөрйән районының Мендағол ауылы янында уҙғарыласаҡ. Килергә теләүселәр булһа, рәхим итегеҙ, дуҫтар. Башҡа байрамдарҙан айырмалы рәүештә беҙҙең Башҡортостанда бесән алдынан тағы ла бер оло сара «Һаумыһығыҙ, ауылдаштар» байрамы уҙғарыла. Был турала Азамат Усмановтың артабан сюжетін ҡарағыҙ. 29 июндә Әбйәлил районы Рыҫҡужа ауылы халҡы йыйылып «Һаумыһығыҙ, ауылдаштар» байрамы үткәрҙеләр. Был оло сара Башҡортостанда инде 36-нсы йыл үткәрелә. Уны беренсе булып күренекле журналист, тәржемәсе, Рәсәйҙең атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Ғали аға Ишбулатов ойошторғайны. Әҙерлек ҡыш уҡ башлана. Ауылды тәртипкә килтерәләр. Рәсәй буйлап ат еткән ергә ат, хат еткән ергә хат ебәрәләр. Ҡайтығыҙ, көтәбеҙ. Байрамда иң матур йортҡа, иң күркәм урамға конкурс уҙғарыла. Рыҫҡужала иҫке емерелергә торған өйҙәр юҡ, ләкин һаман да заманса төҙөлгән мәктәп тә, клуб та юҡ. Ауыл халҡы район хакимиәтенә ошо эш буйынса мөрәжәғәт итте һәм байрамда буласаҡ мәктәп нигеҙенә беренсе таш һалынды. Быйылғы йылда район хакимиәте беҙгә Рыҫҡужа мәктәбен ышанып тапшырғас, бына тәүге нигеҙҙе һалырға беҙ ҡарар иттек инде. И күмәкләп тотонғас, был эште эшләп сығарбыҙ дип уйлайым. Яңы уҡыу йылына бәлки мәктәп төҙөлөп тә бөтөр. Ауылдаштар осрашыуында тәрән социаль мәғәнә ята. Ул халыҡҡа шундай төшөнсәләрҙе еткерә. Кембеҙ, ҡайҙан килгәнбеҙ, ҡайҙа барабыҙ, нимә ул тыуған ил? Тыуған яҡ була инде ул. Бында, например, үҙҙәре ҡалала йәшәһәләр, ауылда өй һалып сыҡҡан кешеләр күп. Асҡарҙа эшләһәләр ҙә, бында уларҙың өй нигеҙҙәре бар. Ул бит инде үҙҙәре ҡайтмаған хәлдә лә балаларына, ейәндәренә ҡалған ул мөлкәтселек дип атайым мин үҙемсә. Тыуған ерҙән айырылып булмай. Тыуған ерҙән айырылып булмай. Йыйындың географияһы киңәйә бара. Уны беҙҙең илдең башҡа халыҡтары ла байрам итә башланы. Ауылдар йәшәһә, халыҡтар ҙа йәшәр. Байрам тураһында тулыраҡ Азамат Усмановтың аҡ тирмәлә тапшырыуында ҡарарға мөмкин. Һәм ауыл хужалығы темаһына. Күптән түгел Әбйәлил районында һыйыр малын ҡышлатыу буйынса ярыштар булып үтте. Ҡышлатыуҙың һөҙөмтәләре менән киләһе сюжеттан танышырһығыҙ, дуҫтар. Район буйынса дөйөм алғанда һөт һауымы быйыл 2001 йыл менән сағыштырғанда 1,5 килограмға артҡан. Ҡыштың ауырлығына һәм яҙҙың һуңлап килеүенә ҡарамаҫтан, ҡышлатыу буйынса беренселеккә Киров исемендәге колхоздың Хәлил бригадаһы сыҡты. Быйылғы йәйләүгә әйтергәрәк ҡыш ауыр үтте. Шуның өсөн беҙ йәйләүгә малдарҙы иртәрәк сығарға тырыштык. Яҙҙың ауыр килеүе арҡаһында беҙ әйтергәрәк быйылғы йылдағы ҡарағанда һуңлағараҡ күстек. Беҙ йәйләүгә малдарҙы 5-нче майҙарҙан күсерә башланыҡ дип әйтергәрәк инде.
Быелгы елдың мына шул кыш авыр килә хәлә яйгы осор маслар өчен бик һәйбәт килде дип әйтергә кирәк. Яздан килгән ямгырлар, менә быелгы үткән май аендагы, июнь аендагы влага аркасында үләннәр көчле һәйбәт. Шулар кала безнең быелгы елда яйлау осорында мул һөт алга өлештек. Районда быелгы кышлату осорына йомгак яган вакытта безнең Хәлил һөтчелек фермаһы беренче урынга чыкты. Кышлату буенча дип әйтергә кирәк. Бында улар нигә фураждагы һәрбер һыерга 1700 килограммдан югары һөт табып алдылар. Монда әйтке килә кышлату усыры авыр үтһәлә, безнең шу малчыларның хезмәте, тырыш хезмәте аркасында бу нигә һөдемтәгә алар өлгәштеләр. Коллектив төпле эшләй. Нигә һавын һыерлар нигә Хәлил фермасында итәрлек бүгенге көндә фермала 300 баштан артык һавын һыер исәпләнә. Шулар кала нигә район буенча алар беренче урынга чыктылар. Бүгенге көндә Хәлил бригадаһы көненә һәрбер һыердан 13 килограммдан ашыу һөт һава. Эшсән коллективтың тырыш хезмәте менән ошо югары күрһәткескә өлгәшеп, беренчелекте яулагандар улар. Артабанда Хәлил бүлексәһенә уңыштар, яңынан-яңы баскычларга күтәрелүен теләйбез. Кышлатуның һөҙөмтәләре менән һеҙҙе Әбйәл районының Киров исемендәге колхозының рәйесе Шөғөров Ғилметдин Игътисам улы таныштырҙы. Ошоның менән беҙҙең бөгөнгө информацион сығарылыш тамам. Артабан һеҙҙең менән Аҡ Тирмәлә Азамат Усманов, ә мин һеҙҙең менән хушлашам. Эфирҙа киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ, дуҫтар. Хәйерле көн, хәйерле кис, дуҫтар. Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле яҡташтар. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле күршеләр. Инде традицион байрамға әйләнгән ауылдаштар осрашыуы менән һеҙҙе ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Ныҡлы сәләмәтлек, шатлык, бәхет теләйбеҙ. Әни өсөн хөрмәтле ауылдаштар. Бөтә эш шунда, был байрам беренсе тапҡыр 36 йыл элек минең тыуған ауылым Ҡаҙмашта үткәрелгәйне. Һәм ул иң башта ауылдаштар осрашыуы тип аталды. Ә һуңыраҡ бөгөнгө исеме бирелде. Һаумыһығыҙ, ауылдаштар. Ә Ҡаҙмаш Субан Ырыҫҡужа ауылынан Улы Ҡыҙыл аръяғында ғына ята. Шуға ла мин программа башында һаумыһығыҙ, ҡәҙерле күршеләр, тинем. Осрашыуҙы беренсе булып уйлап тапты һәм ойошторҙо Ҡаҙмаш ауылы кешеһе, журналист, тәржемәсе, Рәсәйҙең атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Ғали аға Ишбулатов. 1966 йылдың яйында Сусаҡ тауы итәгендә сәхнә ғороп ебәреп, тирмәләр ултыртып, осрашыу байрамы үткәргәйнеләр. Мин бик яҡшы хәтерләйем. Был өр-яңы сарала күрше ауылдардан да халыҡ күп булды. Бигерәк тә Ырыҫҡужанан. Был аңлашыла ла, сөнки ике ауыл бергә ҡушылған тиергә була. Иң яҡын туғанлыҡ ептәре бәйләй беҙҙе. Шуға ла Субан Ырыҫҡужаларға тартынмай әйтергә була. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле ауылдаштар. Ауылдың 3 исеме бар. Субан, Ырыҫҡужа һәм халыҡ телендә Япония. Әйҙәгеҙ башта асыҡлайыҡ, ни өсөн ҙур булмаған ауылға 3 исем бирелгән. Беҙ бер ауыл булып барһаҡ та, Субан халҡының менталитеты бөтөнләй икенсе. Байрам ауылдаштарҙы иҫкә алыу менән башланды. Ырыҫҡужанан 41 кеше яу яланында ятып ҡалған. 27 йәш ир-егеттәр үҙҙәренең эш хаҡы иҫәбенә монументҡа яңы исемлектәр таҡтаһы эшләгәндәр. Айҙар Мәһәҙиев уны халыҡҡа асты. Беҙҙең ауылға
сама менен 300 ел тирәһе. Чөнки мәгълүматлар буенча оған 18 сәгать башында алынган. Авыл икесе менән йөри. Чөнки авыл тәүге мәлдә 2 урында булган. Беренчеһе ул Ишке урын дигән урында Субан дигән кеше нигез алган. Икенчеһенә Рыскужа дигән кеше нигез алган. Башкорт ихтилаллары вакытында авылдар яндырылгач, 2 авыл бер урында аякка бастырылган. Буна шуңа күрә хәзер вакытта авылдың исеме 2 төрле. Рыскужа һәм Субан дип йөртелә. Рәҗәп Хәлфетдин улы, ни өчен ошо Рыскужа Суван авылын тагыла өченче исем менән дә атайдар Япония дип һәм уның башкорт халкын японлылар дип йөртәләр. Ну, буга берничә фараз бар инде. Берничә фараз, берничә версия бар. Шуның бер версияны киң таралган инде. 1903-5 еллардагы Рус-Япон хугышында безнең Рыскужа авылыннан бик күп кешеләр хугышта катнаша. Ягуирлар күп була. Шуларның иң данлыклыгы минең олатаем була инде, Якупов Гималиддин. Ул ошо Рус-Япон хугышында геройлыктары өчен өз Георгий тарихы менән бүләкләнә. Һәм адактан Петербургка Николай патшаның һарайына сакырылып, бер хандык бүләк биреп кайтарлар инде. Ул Гималиддин олатай ул бәләкәй санан етим калып үсә ул. Атайымның һөйләгәннәреннән инде 7 яшендә уны аскарга бирәләр, бер байга көтүсе итеп. Шуннан 30 яшенә yetib барган вакытта кәләш ала һәм шу 30 яше тулганда хугышка алып китәләр инде. 1903 елда. Уның туган елы 1973. 1873 сайы. Был атайымның һөйләве буенча ул атайым олон буйлы, явырын так, бик көчле булган. Шуннан өлесәйем һөйләве буенча инде 1903 елда шу Япон хугышына китүчеләрдә Рыскужа авылына йыйып бер яен үткәрәләр, уйнаталар инде. Менә бул яенда көрәштән беренче урын ала атайым. Шуннан һуң кылыч белән тасма савадан беренче урын ала. Шу Тамян Дунгавыр булысының егетләрен уйнаткандай. Һәм хугышта ла ул разведчик була, охотничий дип аталган муаннелек. Шунда хезмәттә бик күп батырлыктар күрәтә инде. Менә шул Япон хугышында үз Георгий тарихы менән бүләкләнә инде. Николай икенче 60 ваяк тие балады кышкы һарайга. Һәм шул иң адаккы алтын крестларын тапшыра инде, Георгий тарихларын. Шуларның бере минең олатай була инде. Ул һөйләп калдырган инде, хатыны, кызларын ярты биреп, шул түштәргә кадап сыкты дип инде. Николай патшаның кызлары күп булган инде. Һәм олатайдан бер кулы булмаган инде. Петербургтан уны 2 халык тотып килә, хандыгын тотып, бер хандык бүләк менән Субан авылына килеп төшәләр. Ул вакытта халык яйлауга үскән була Уралга. Һәм Уралга шул бер хандык бүләкте күтәреп апарып, тапшырып, авыл картларыннан шу документларына подпись алып кайтып китәләр инде. Һәм менә хәзерге көндә бул хандык район музеенда саклана. Ул Имен хандык шул вакытта ул внутренний замок белән бикләнгән булган. Әле көндә барып караган микән? Ул бик кыйммәтле хандык булып утыра инде ул. Димәк, менә сезнең авылда башкорт халык йөреп порт турында белмәй йырламайлар инде. Йырламайлар, чөнки безнең авылдан бик күптәр катнашкан ул хугышта. Һәм ошо Япон хугышында олатай герой булып кайткас, ана теге Япон бабай дигән даугандар дигән версия бар инде. Ана теге Япон бабай яшәгән авыл. Ана теге Япон хугышынан герой булып кайткан бабай яшәй дип. Шуннан һуң япондар дип атагандар дип. Шул безнең авылдан шул бик күп кеше шу Япон хугышына катнашканга, шу япондар дип атагандар инде. Субанлылар япондар булып китү менән һәр яклап күтәрелә башладылар. Кыскаһы үзләренең милли маркаһы Made in Japan'ды өскә күтәрделәр һәм әле лә төшермәйләр. Ярамай, чөнки ысын японлылар Субандан 7000 чакрым алыста ята һәм җир йөзендә дөньяла иң үсешкән илдәрдән санала. Бу турыда улар яхшы белә һәм яхшы яшәргә ынтылып торалар. Ә байрамга әзерлек кыш ук башланган. Ат yetkән җиргә ат, хат yetkән җиргә хат җибәргәннәр. Авылга кайтыгыз, көтәбез. Һәм кайттылар авылдашлар. Безнең милли байрамдар булай да күп бит инде. Ниндәй матур гүзәл байрамдарыбыз бар. Ә менә ни өчен менә шундай айырым тагыла ошо һаумыгыз авылдаштар байрамын байрам итәләр. Бу нимә бирә халыкка? Менә бул бердән халыкты бердәмләштерә, оештыра, тугандары белән таныштыра һәм туганлык ебеделмәй. Икенчедән авыл төдекләнә, авыл матурая. Кешеләр нисек тә булса бернән-бер уздырып дөнья көтәргә тырыша.
Ол eskilик халығына батып өргенсе, ол әдәм арасында кәмхур булмай, матур итеп дөнья көтөрә тырышайын. Ынтыла. Күршенән кәм булмаска, унынан кәм булмаска. Тагыла матуррак, күркәмрәк йорттар төзергә, матур айтып биләргә, яшәү мәгънә халына ия. Менә бу авылдаштар очрашуы байрамы ул бик зур мәгънәгә ия. Марат Хамматович, һуңгы елларда социаль объекттар төзелгәне юк. Бер 15-20 ел тиһәңдә була, әйтәйек, клубтар, мәктәптәр, авылдарда фельдшер пункттары. Менә бүген мәктәпкә, буласак мәктәпкә нигез халынды дигән һымак булды инде. Ысынлап та бу 1 сентябрьгә әзер булабы? Дөресен генә әйткәндә, авыл урман хуҗалыгының төп шөгыле урмандарды үстерү, хаклау, уны тәртиптә тоту. Ләкин шул шөгыльләр менән бер рәттән авылдың хакимияте, районның хакимиятының карары менән без төрле төзелеш эшләре алып барырга булдык. Былтыргы елда без Булат авылында, Озерный касабаһында 2 башлангыч мәктәпте төздек. Ишбулда авылында күпер халуга, зур кызылаша күпер халдык. Шуннан Байым урта мәктәбенең кыршаһын түшәмен ябып беттек. Быелгы елда район хакимияте безгә Рыскылжа мәктәбен ышанып тапшыргас, менә тәүге нигездә халырга без бу карар иттек инде. И күмәкләп тотынгас, бу эште эшләп сыгарып дип уйлайм. Авыл гомер буе калаларды тулыландырып тора. Авыл рухи яктан байрак булырга тиеш. Бында бит буаттар буе йыелган традициялар, йолалар. Авылдар калалардан күпкә олырак. Ләкин субанлылар күптән үзләренчә яшәйләр. Улар авылдары менән кире күренешләргә каршы торырга тырышалар. Ошы сифаттары менән улар башка авылдардан бәлки аерылып та торалардыр. Авыл тормышында Акхакалдар оешмаһы зур роль уйнай. Лаҗып апай, менә без элек-электән ишетеп беләбез, һезнең авылда эскелек менән шөгыльләнгән кешене атап кына әйтеп булмай. Менә ниндәйрәк тәрбия саралары үткәрәһегез? Ни өчен менә шул яктан авылыгыз менән аерылып торагыз? Бездә менә шу эскән хатындар юк. Менә әзрәк кенә һиделеп китә, без яйылып барабыз да, җансавиттар, хатын-кызлар белән бөтерәбез дә гаябыз шундай. Тыңдайдар булай. Хатынга һөйләшәбез, куркытабыз инде әлбәттә. Шулай тыңлагастары бездән дә тыңлайдар, килендәргә лә һүз юк, тыңлашалар. Әзрәк шыртлайдармы? Шыртлайдар, конечно, шыртлайып китәләр. Ишеткәнем һездә менә Акхакалдар оешмаһы элек-электән эшләп килә. Менә рәсми юк бит ул, бар бит. Әйе. Менә бездә өмә тидәрен менә өй халаманда бура-бураймы халык шу балталарын тотып әйтүенә карамайлар инде. Менә ердәр шундай дөргөн яшьтәр, менә әллә мактап китердек яшьтәрбез бар. Менә авылдаштар байрамына алам байтак яшьтәр актив катнаша. Ә бит бу Латифа апай тәрбиянән килә, менә шул Акхакалдардың роле зурдыр. Әйе, Акхакалдың нәйнән килә инде, шу яйылышып, өйдәшеп, тыңлайдар, акыл биреп, кәңәш бирәләр бит инде. Шуннан барлыкка киләләр дип уйлайм. Яшьтәрдән кемдер? Яшьтәрнән, мәсәлән, мин үзебезнең күрше буларак, Кагарманов Батыр, менә очрашуга бик актив катнашты, Зәйнуллин Ишмурат, Баки Вәкил, менә үзебезнең тирәнән генә карап йөрим. Эсмәгән яшәйдәр, машиналар алып бетләр. Кывана мин аларга рәхмәттән башка бер һүзем юк, тыңлайдар. Шулай. Юла буенса авылдың иң улы һәм иң бәләкәй кешеләрен сәхнәгә сакыралар. Иң улы кеше 1910 елгы Хәбирә инәй Һибәтова булып сыкты. 92 яшьтә икән ул. Килә алмады. Иң бәләкәе 2 көн элек туган Мәһәдиев Айдардың улы икән. Бұл турала авылда белергә тиештәр. Һәркем узак һәм мәгънәле яшәргә ынтылырга тиеш. Олатайдарһыз һәм ейәндәрһез авыл тормышы камил була алмай, диләр Акхакалдар. Байрамда шулай ук күренекле авылдаштарның исемдәрен телгә алалар. Талантлы кешеләр бит халыкты һәм илде күтәрәләр. Авылдан бик күп данлыклы кешеләр чыккан. Авылга нигез халыкларның бере дип легендар шәхес Сура Батырды исәпләргә мөмкин. Ул калмык яудары вакытында авыл халкын калмыктардан яклау менән дан алган шәхес. Бунан тыш безнең авылдан чыккан Япон һугышында катнашучы Якупов Гыйлметдин карт, ул
үзенең батырлыгы өчен 3 Георгий тәрихенә лайык булган кеше 2 көмеш, 1 алтын тәре алган. Улардан тыш, хәзерге мәлдә без әйтеп китә алабыз, безнең авылдан сыккан галим, биолог Нугманов, ул хәзер Силәбе өлкәсендә яшәй. Улардан тыш, данлыклы укытучылар дип әйтергә мөмкин. Әйтәйек, Мортазина Сания Яхья кызын ул Пашот орденына лайык булган кеше. Мортазин Әшрәф, Мортазин Әдһәм агайларды, улар то есть Хамзин Әшрәф, Хамзин Әдһәм агайларды, улар икеле мәктәп директорлары, РОНО мөдирләре булып эшләгән кешеләр. Хәзерге көндә РОНО мөдире булып эшләй безнең авылдан сыккан Зайнуллин Валид Әхмәт Шәрәф улы. Безнең авылдан иң яшь кеше Хөснетдинов Арсен, икенче бөтә дөнья башкортлары курултаенда катнашты. Менә ошыларда ханап әйтергә мөмкин. Амына данлыклы саңгысыгыз бар бит инде. Менә ул турыда неме әйтергез һәм гомумән ошо Рыскужа авылында спорттың куелуы турында бер сәүдә әйтәгез. Безнең Рыскужа вакытында спорт ягынан бик көчле булды. Буның мисалы булып тора, безнең авылдан сыккан данлыклы саңгысы Каһарманов Әсгат Кираметтин улы, ул вакытында СССРның атказанган тренеры исемен алды, РСФСР чемпионы булган кеше, халыкара категориялы спорт мастері исеменә лайык булган кеше. Вакытында безнең авылда саңгы спорты бик көчле булды. Хәзерге вакытта әйтеп китәргә мөмкин, безнең авылда саңгы спорты яңадан аякка бастырыла. Менә яшьтәр бик күп саңгы белән шөгыльләнә. Шулай ук баягы әйтеп киттеләр, менә көрәш буенча безнең ике егетебез районда үз категориялары буенча беренче урынга чыкты. Бүген нисек көн итәбез? Иртәгә нисек яшәрбез? Телде, халыкты, гореф-гадәтләрдә нисек хакларбыз? Арабызда тәрбияле, белемле, халык өчен янып яшәй торган кешеләрне нисек тәрбияләргә? Күрүегезчә, Субанлыларда бул максаттар тормышка ашкандай. Киләһе очрашуды бүгенге яшьтәр үткәрәсәк. Менә ошондай матур күркәм байрамга Рәсәйнең иң алыс нөктәһендә яшәгән Субан авылынан һәм шулай ук Ситилдә яшәгән авылдашларыгыз бармы? Һәм улар бүгенге көндә килгәннәрме байрамга, йыенга? Әлбәттә, бигрәк тә Совет заманы осорында сит илдәргә һәм сит өлкәләргә, үзебезнең күрше өлкәләргә сыгып эшләүсе һәм шунда яшәүсе кешеләр күп булды. Уларның бүгенге көндә күптәре кайттылар, үзләренең туган яктарына, кайһылар һаман да калдылар һәм шунда эшләйдәр. Мәсәлән, Кемерово өлкәһендә, Владивосток ягында яшәгәннәр бар. Кайберәүләр армияла хезмәт итеп тә шунда яшәп калганнар бар, яшьтәрдән. Ә менә килгәннәрнән бөтәһе лә килә алмагандар әлбәттә. Мәсәлән, Копейскинан килгән генә мин берәүде күрдем, башкаларын бәлки килһә лә күреп бетмәгәнемдер. Татарстандан бар. Татарстандан бар. Копейскинан килде, мәсәлән, безнең Мустафиндәрнең затынан яшәй күптән. Ул зур гына галим дәрәҗәне әйткән кеше. Нугманов Әсгат дигән агай була ул. Менә шул барыһын да күреп бит алмагас, конкретно әйтеп бит исемләп әйтә алмыйм әлбәттә. Менә Ситилгә касандыр сыгып китеп төпләнеп калган кешеләр юкмы? Әйтәйек, Кытайда, Японияла. Ситилгә сыгып төпләнеп калган кешеләр юк безнең авылдан. Ә барып эшләп кайткан кешеләр бар. Эшләп кенә кайткан вакытса 2 ай, 3 ай дигән һәмәк. Башка төпләнеп яшәгән һәм унда калган кешеләр юк. Менә катмарлы усур булуга карамастан, менә һуңгы 10 ел исендә дип әйтәйем, хәтта 5-6 ел исендә һезнең туган авылыгыз шул кадәр зур үсте. Менә моның сәбәбе нимәлә икән? Буның сәбәбе шул үзләштереп карау мәленнән килә инде. Яшьтәр шул мәлдән уже авылларга ялап кына кайта башладылар. Ул кырга киткән яшьтәр тегендә калаларда, өлкән авыл поселоктарда яшәп, Сераны туган як битендә тарта үзенә. Туган як тарта. Монда атай, олатайдар, өлесәйдәр әйткән эшләй. Өй нигезенә барыбер ян тартмагала дән тарта типме, шулайрак әйткән нидәрен хыгымталарга килеп тәһүләргә була. Шул хәзер авылдар иркенәеп үсә, хәзер карап торып хоклануы мөмкин. Күңелгә лә рәхәт. Туган як була инде ул. Бында, например, үзләре калала яшәһәләр, авылда өй халып сыккан кешеләр күп. Аскарда эшләһәләр дә, монда уларның өй нигезләре бар.
ул битинде үздәре кайтмаган хәлдә лә балаларына, yeğenlerine калган ул мөлкәтчелек дип атайм мин үземчә. Туган елдан айырылып булмай. Әйе, туган ердән айырылып булмай. Все равно үзең монда якын якка кайтаң. Барыбер. Касан бу хала туган авылыңды yerine үзе бер гомер Ходай язган не инде. Мына шуны әйтәм дә. Бұл сарала иң күркәм йортқа, иң матур урамға, иң өлгөлі гаиләләргә конкурс үткәрелә. Жюрига буларда асыклау еңел түгел, чөнки авылда иске, емерелергә торган өйләр юк. Ә көзгә республикала төзелеш һәм тазалык, матурлык буенча кайһы авыл район алдынгыларга сыкканы билдәле булачак. Ә байрамдың географияһы киңәя. Уны хәзер башкортлар гына түгел, татарлар да, суаштар да, казактар, якуттар, марыйдар, удмурттар, урыстар да билдәләйдәр, яйлалар авылдарында. Авылдар яшәһә, Рәсәй халыклары да яшәр, Рәсәй үзе лә яшәр. Хөрмәтле авылдашлар, һезнең менән хушлашыр алдынан инде һезнең авылдың гимнына, әйтәйек, милли гимнга әйләнгән башкорт халык йыры Порт Артурды йырлап хушлашак бик һәйбәт булыр ине. Һау булыгыз, сәламәт булыгыз, бәхетле булыгыз. Тагы да берничә елдан ошо ук байрамда исән-имин осрашырга язһын. Хушыгыз. Порт Артур дигән ташкала, күп калага башкала. Порт Артур дигән ташкала, күп калага башкала. Диңгез буйларында зур калага манала. Хары диңгез буйларында зур калага манала. Порт Артур була торгайның матур. Порт Артур була торгайның матур. Диңгез үсте кызылкан иркеле үлегага. Диңгез үсте кызылкан иркеле үлегага. Илер үле башын hala bitmez dandары кала. Илер үле башын hala bitmez dandары кала. Порт Артур була торгайның матур. Порт Артур була торгайның матур. Мына